Сираттағы матур истелеклі хатты тыңлау үшін Баймак қалағында яшәүсе Кәбирә Исхак кызы Маннапованы сақырабыды. Біздің үшін сикһез яқын һәм қадірлі әсәйбіз, өлөсәйбіз, қайнәбіз. Маннапова Кәбирә Исхак кызы 69 яшын билдәләй. Ул 1952 елда хозур табигатьле Баймак районы Мәмбәт авылында туып үсеп, хәзерге вакытта Баймак қалағында гомер итә. Акыллы, матур, алтын куллы, олы йөрәкле ул безнең әсәйбез. Үзенең егәрлелеге менән безгә һәр сак үрнәк булып тора. Кадерле кешебез Кәбирә Исхак кызы Стәрлетамак мәдәният агарту училищеһында белем алган. Унан һуң инде туган еренә кайтып, Акморын һәм Каратал авылларында сәнгать мәктәбендә укытучы, клубта художество итәкчесе булып эшләй. 1976 елда уны Баймакка мәдәният бүлегенә инспектор итеп сакыралар. Артабанғы 18 елын ул сәнгатьте үстерүгә багышлай. Күп елдар район мәдәният йортында методист булып та эшләй. Һәр бер сараны әсәйбезнең моңлы тавышы, дәртле гармон көйләрен һыздыруы бидәй. 12 ел мәдәният өлкәһендә эшләгәндән һуң Кәбирә Исхак кызы халыкты социаль яклау өлкәһенә эшкә күсә. Намыслы хезмәте, тырышлыгы өчен үҙен хезмәттәшләре бүгенге көнгә тиклем хөрмәт итеп, яратып торалар. Әсәйбез 3 балага, Розалия, Ләйсән, Илшатка гомер бүләк итеп, тәрбияләп, олы тормышка әзерләнә. Безне ысын кеше булырга, гаделлеккә, эш һөергә, татулыкка өйрәтте ул. Төрлебез төрле тарафтарда яшәһәк тә, әсәйбезне гел һагынып, янына ашкынып кайтабыз. Әле көндә ул улы Илшат һәм килене Нәркәс менән Баймакта дөнья көтә. Әсәйбез хәстәрлекле катын, уңган хуҗабикә, тәмле өй икмәге, бәлештәре менән һәр сак куандырып тора. Кадерле кешебез дин юлында, иман нуры менән тулы күңеле. Безгә һәр вакыт дугаларын укып, фатихаларын биреп, яңа эштәргә, еңүләргә көч-куәт өстәүселә ул. Күрше күләндәр менән дә бик тату әсәйбез. Бөтә балаларына, ияңсәрдәренә акыллы кәңәштәр биреп, улардан хәл торышын белешеп, кызыксынып, мөмкинлеге булганда матди ярдәм да күрһәтеп, хәстәрлекле өләсәй булып гомер итә. Кадерле әсәйбезне матур байрамы менән кайнар котлап, уга тик һаулыкта, ян һәм тән тыныслыгында озын-озак яшәүен теләп калабыз. Бөтәбез өчен дә һәр яклап өлгөһең. Безгә якындарыңа яшәеш сыганагы булып калуыңды теләйбез. Һинән дә якын, рәхимле, мөхәббәтле кеше юктыр ул дөньяла. Рәхмәт һиңә бар булганың өчен әсәй. Күпме булһа ердә изге теләк, без теләйбез һиңә барында. Аппак кардар кебек бәхет яуһын тауган көндең һәр бер таңында. Йөрәгеңә йыган яхшылыктар, изгелектәр булып кайтһындар. Туар таңдар алып килһен һиңә, сәламәтлек, бары шатлыктар. Һөйеп үстергәнең, дөрес тәрбияләгәнең өчен ысын күңелдән рәхмәт әйтеп, бүлеккә матур йыр да куюгызды үтенәбез дип, котлау сәламен yetkерә кызларыгыз Розалия, Ләйсән, улыгыз Илшат, киленегез Нәркәс, кәүгез Фиргат, ян-янсәрдәрегез Камила, Сармат, Асият. Кадерле әсәйбез һәм өләсәйбез, һинең туган көнең менән кайнап котлайбыз. Хөрмәтле Кәбирә Исхак кызы, балаларыгыз хайлаган йыр һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлагыҙ. Bismillahirrahmanirrahim. Алло. Алло. Оҙаҡламай ҡайтып етәм инәй. Эйе, көтәм балам. Урындыкта еді самауыр, үрегелі мұрылайды
sey bu yola ültemleneme eseyim yapan sey eğer gittim yolamışka yırakta kaldır esey ağındıra eseyim hem eseyim yapan sey eğer gittim yolamışka yırakta kaldır esey ağındıra eseyim hem eseyim yapan sey Zatlı seydir alıp koydum şatlanhın dibeseyim eseyimdim kuldarımam demlisey derseyim eğer gittim yolamışka yırakta kaldır esey ağındıra eseyim hem eseyim yalan sen eğer gittim yolamışka yırakta kaldır esey ağındıra eseyim hem eseyim yalan sen Yedi samardı şarlatıp yoyalap seyisirini Uyminge min eseyime sir derdi sisiri